Башмағым пьесасы мәхәббәт турында дип әйтер идем. Мин саф, чиста, матур, гүзәл мәхәббәт турында. Һәм андагы пьесадагы вакыйгалар, ситуациялар шул хәтле бүгенге заманга туры килә, актуаль, заманча. Һәм инде безнең режиссерыбыз Байрас Надымовичның да шишелеше шул хәтле заманча иттереп куя ул. Это известная татарская пьеса «Башмачки», это классика. И чаще всего она ставилась в традиционном варианте. И в данный момент у нас такая немножечко осовремененная, ну не немножечко, можно сказать, даже осовремененная пьеса. Минем күптәнге хыялым тормышка ашып маташа. Дөресен генә әйткәндә, мин укыганда ук хыяллана идем. Шушындай көчле ариялар, ариозалар белән нинди дә булса спектакль уйнап карарга. Аллага шөкер, бүгенге көнебездә дип әйтикме, менә яңа гына табадан төшәргә торган Башмагым исемле спектакльне чыгарып ятабыз. Һәм инде мин анда төп рольне башкарам, Галимҗан образын. Училище искусствовта вокаль бүлегендә укыган чакта ук минем тавышымны бик көчле операда җырларга мөмкинчелегем бар дип мактыйлар иде. Һәм бүгенге көндә сәхнәдә инде үземне шушы яклап сынап карарга мөмкинчелегем туды дип исәплим. 1992 елда біз театрыбызның бірінші сезонын менә шушы искиткеч Башмагым спектакль белән башлап җибәргән идек. Менә инде 25 елдан соң театрыбызның юбилеена багышлап шушы спектаклебезне яңадан сәхнәгә кайтарырга булдык. Спектаклебез бик матур, искиткеч, музыкаль, яшьләребез матур. Ә мин инде бу спектакльне 92 елда сәрвәр булып, героиня булып уйнасам, бу юлы 25 елдан соң инде Әнни ролендә каршы алдым. Сегодняшнее видение этого спектакля, оно, можно сказать, даже кардинально отличается от того источника, от того первого спектакля, который энное количество лет был выпущен в этом театре. Спектакль очень эксцентричный, спектакль очень фарсовый и очень много пластики. Театрыбыз ачылган көнне шушы иң беренче ролем күмәк сәхнәләрдә кызлар булып башласам, бүгенге көндә Аллага шөкер, менә гомер үткәндә киткән сулар кебек Җиһан образын башкарам. Җиһан образына килгәндә, менә хәзер бу яучы Җиһан карчыкны уйныйм. Бу спектакльдә яучы Җиһан карчыгы заманча, гаилә корганда һәр вакыт яшьләрне кавыштырганда яучы карчыкларның бик зур роле булган. Менә бу спектакльдә дә яучы карчык шушы рольне башкара. Хәзер инде бу заманча Җиһанмын. Менә хәзер бит инде каягына карама, интернет челтәрләрендә дә, телевизорларыбызда да «Өйдәнәбез» дигән передачада да менә Роза Сабитованы бик яратып карыйбыз. Менә бездә анардан калышмыйча, заманча иттереп шушы Җиһан образын башкарырга иде, Алла бирсә. Бу спектаклебез яшьлек, мәхәббәт, матурлык турында көтеп калабыз. Я занималась костюмами, естественно, вот декорации, разговоры с режиссером и его концепция в костюм мои тоже привнесла нотку современности.
спектакль будет интересен для любой возрастной категории. Это и для детей, и для взрослых. Есть потому что очень много интересных находок в спектакле. Я приглашаю всех посмотреть спектакль и радоваться вместе с нами жизни, веселью. И güzel